Матур ауыл конкурсында катнашуучу төбәктәр менән танышабыз һәм бүгүн без Миякә районында. Саты республикабыздың иң матур мейшендә Бөгелмә Бәләбәй калкыулыгында урынлашкан. Авылдың бер ягын куе урман уратһа, икенче ягынан Тимер һәм Өязе елгалары ага. Буындан күсеп килгән легенда буенча, авылга нигезде Саты һәм Баязит исемле бер тугандар салган. Соты авылы 1748 елны барлыкка килгән. Архивтагы язулар шуны күрсәтә. Безнең авылыбызга Соты Аҗитаров дигән кеше нигез салган. Шуңа күрә безнең авыл шушы кеше исеменнән килә. Безнең авылга 17 йорт кеше белән, иптәшләре белән килеп урнашалар. Заманса төзелгән матур йорттар, хәтфә үләнле таза урам, буялган койма рәшәткәләр, буларның барыһы ла бында юнсел халык яшәгәнлеген исбатлай. 270 еллык тарихы булган авылда бүген 572 кеше гомер кисерә. Бөтәһе 200 йорт исәпләнә. Авылда яшәр өчен барлык уңайлыклар да бар. Газ кергән, су кергән өйләргә, IP телевидение, интернет, сотовый связь, юллар, барсы да халыкка яшәргә уңайлыклар булдырылган. Авылда безнең авыл хуҗалыгы ИП КФХ Сулейманова эшли. Алар безнең басуларны эшкәртеп иген үстерәләр, мал-туар үрчетеп, мал-туар үрчетү белән шөгыльләнәләр. Авылдың киләсәге балалар. Уен майдансыктары кескәйдәр тавышынан шау-гөр килә. Төбәктә иркен балалар баксаһы бар. Бында бәләкәсләрнең һөюен яулаган тәҗрибәле тәрбияселәр эшләй. Безнең балалар бакчасында 20-гә якын бала йөри. Балаларыбыз һәр елны яңа уңышларга ирешәләр. Конкурсларда катнашалар, төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар алалар. Бүтән йолаларны кертеп, башкорт бәйрәмнәрен, татар бәйрәмнәрен бөтенесен бергә үткәрәбез. Балалар бакчасында төрле балалар булгач, национальностьлар төрлечә булгач, русча да алып барабыз, татарча да алып барабыз дәресләрне. Авыл халкы каһарман улдарын онытмай. Бөек ватан һугышы яугирләренә арналган обелиск янына еш килә. Гранит плитәләргә язылган исемлекте күреп, берсә горурлык, берсә тетрәнү тойгыһы кисерә. Мәктәптә туган якты өйрәнү музее бар. Бында авыл тарихын сагылдырган бай мәгълүмат тупланган. Уку йортын төрле елларда тамамлагандарга арнап матур альбом эшләнгән. Билдәле шәхесләргә багышланган аерым бүлек зауык менән язландырылган. Саты күп милләтле авыл. Татар, рус, башкорт, суаш халкы бер-берсенең гореф-гадәтләрен ихтирам итеп, дуз, тату яшәй. Халык мәдәни сараларда ла әүдем катнаша. Авыл хәвәскәрләре мирас фольклор ансамблендә, Умырзая хор төркемендә шөгыльләнә. Безнең мәдәният йортыбызда даими кызыклы чаралар үткәрелеп тора. Бәйрәмнәр саен һәм тематик чараларда үтеп тора. Түгәрәкләр эшли, драма түгәрәкләр, бию түгәрәкләре, балалар бию түгәрәге эшли. Бүтән категория халыкта ихлас катнашып, шушы клубыбызны мәдәни тормышына алып барабыз инде. Саты авылы борындан кул осталары төяге булып һанала. Эшкә бетмер, иҗади карашлы халык яшәй бында. Безнең су белән уйный торган булмый, һава белән үреп сызгыра торган була. Алыгыз, һәрберегез. Фәнизә Насибуллина балаларда балсыктан төрле һөнәр әүләргә өйрәтә. Кызлар төрле вазалар, сувенирлар яһау менән мавыкха, малайдар махсус корылмала көршәктәр эшләй. Төбәк уңган халкы менән дә дан тота. Мәсәлән, Айгөл Гафарова кирәк осрай торган сәскәләр үстерү менән шөгыльләнә. Хуҗабикәнең гөл баксага күмелгән ихатаһында уларның 100дән ашу түре бар. Күҙҙең яунарлык сәскәләр ауылға ям өҫтәй. Ауыл йылдан йыл үҫә, матурлана, яңы йорттар төҙөлә. Йәш саҡтарында сит тараштарға юлланғандар да ваҡыт үтеү менән туған яҡтарына әйләнеп ҡайта. Ауылдың сихри тартыу көсө үҙенекен итте ти. Оҙаҡ йылдар Екатеринбург ҡалаһында йәшәүсе Валерий Ғалиев. Шул йыллар эшендә мин постоянно авылны сағынып, ауылда ҡайтып, ауылда йәшәсе килеп үтте инде ғүмерләр. Кайтырга кирәк, уйларга кирәк, туган якын онытсак барыбызда тоже әйбәт түгел, күтәрергә кирәк. Мин даже мечтаю, ничектер акчалар табып, Саты авылында
ну, кешеләргә какой-то эш бирерлек, шундый организация эшләргә ишетә минем шундый менә дальнейший кайткач кешеләргә эшләп эш булсын. Тирәккә ям өҫтәп, ауыл уртаһында сылтырап шишмә ага. Йосып шишмәһе тип, ауыл ахаҡалы Йосып Хөсәйенов хөрмәтенә ҡушылған. Ауыл халҡы уны һәр саҡ тәртиптә тота. Шишмә ҡыш көнөндә туңмағанға, йыл әйләнәһенә эргәһенән кеше өҙөлмәй. Гөлминаз ҡоҙоғоноң тарихы ла үткәнгә барып тоташа. Ололар һөйләүенсә, ул бынан 100 йыл элек ҡаҙылған. Әле гөндә күпселек йорттарға һыу үткәрелһә лә, халыҡ ҡоҙоҡ һыуын яратып эсә. Сатыйҙа үҙ ауылын, тәбиғәтен яратҡан, уңған, ҡунаҡсыл халыҡ йәшәй. Улар матур эштәре менән туған тейәктәрен күркәмләп ғүмер кисерә. Гөлнәс Хәсәнова, Римзат Билалов, Миәкә районы.